Хәзерге вакытта ислам дине үсеш кичергән чорда күпләр төрле сорауларга җаваплар алырга, икеләнгән вакытларда кемгә мөрәҗәгать итәргә белмичә баш вата. Бу очракта без билгеле имамнарыбыз белән фикер алышабыз. Мәсәлән, үткән атнада узган Курбан гаете хаҗ гамәле турында да сораулар бирүчеләр булды. Первоуральскидан Руслан хәзрәт Нурмаметов махсус чакырылып, нотариат каршында эшләп килгән иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә фәһемле әңгәмә үтте. Яшьләр хаҗ кылу вакыйгасының нечкәлекләре белән кызыксынды. Хадж именно предписал, чтобы мы, мусульмане, не только проделав этот путь, помолились там и вернулись чистыми, то есть вернулись безгрешными, а в первую очередь, конечно же, чтобы мы чувствовали, насколько мы все равны. Шулай итеп, киләчәктә айга бер мәртәбә булса да, дин вәкилләре белән очрашып, кызыксындырган сорауларга җаваплар алу мөмкинчелеге бар. Белмәгән гаеп түгел, белергә теләмәгән гаеп диләр. Сорауларыгызны безнең электрон почта яисә телефон аша җиткерә аласыз.